Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы һәм безнең бөек якташыбыз Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу уңаеннан бүген Арча җирлегендә республикабызның барлык төбәкләреннән әдәбият сөюче, китап кадерен белүче милләттәшләребез иҗат әһелләре җыелды. Арча ягы татар халкының сөйләм һәм әдәби телен саклаган, татар мәгърифәтенең һәм татар әдәбиятының Габднасыр Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани, Шәмсетдин Күлтәси, халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукай, халык язучылары Гомар Бәширов, Мөхәммәд Мәгъдиев, Ариф Ахунов кебек талантлар, зиялы шәхесләр үсеп чыккан данлыклы Казан артының үзәге. Без аны икенче язучыларыбызның Мәккәсе дип атыйбыз. Без сезне бай тарихлы, мәдәниятле, мәгърифәтле, изле, тарихлы, кунакчыл Арча төбәгендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Әдәби марафон, әдәби сабан бикермешәрләрнең безнең туган телебезне саклауда, телебезне камилләштерүдә, рухыбызны ныгытып, сәламәт яшәү рәвешен киң җәмәгатьчелеккә танытуда йогынтысы әлбәттә бик зур. Әлеге марафоннарда өлкәннәр генә түгел, бәлки балалар да катнашуы безнең өчен аеруча сөенечле. Безнең татар халкында китапсыз үй, дәрәҗәсез бүлмә дигән мәкаль бар. Чыннан да, китап укымаган кешенең күңеле дәрәҗәсез бүлмә кебек караңгы булыр, китапларны яратмаучының күңеле күбрәк укый, сафланыр, ачылыр, дөньяга карашы киңәер. Хөрмәтле милләттәшләрем, сезнең һәммәгезгә, якыннарыгызга сәламәтлек, иҗади уңышлар телим. Бүген сез районыбыз белән якыннан танышып, матур, җылы кичерешләр алырсыз дип уйлыйм. Әлеге очрашу күркәм бер истәлек булып күңелләребездә мәңгегә саклансын иде. Уңышлы көннәр, барыгызны да бәйрәмнәр белән. Исән-сау, матур, барыгызга да яхшы тормышлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле Арча халкы, хөрмәтле китап яратучылар. Сезне барыгызны да шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә Татарстан Республикасы Президент аппараты җитәкчесе Әсгать Әхмәтовичтан кайнар сәламнәр һәм изге теләкләрне җиткерергә рөхсәт итегез. Чыннан да, безнең Арча ягы ул үзенең шәхесләре белән, үзеннән чыккан шәхесләре белән, үзенең булган халкы белән, тырыш халкы белән, алдынгы җитәкчеләре белән, зур хезмәте белән республикада үзенең матур урынын алып тора. Бүгенге бу әдәби марафонның мондый форматта узуы тагын очраклы түгелдер. Чөнки Арча үзенең әйткәнемчә ул милли як, ул матур як һәм Казаныбыздан ерак түгел, ерак булмаган матур як. Бүген биредә безнең бик күп шәхесләребез, белән берлектә китап яратучы, төрле җирләрдән, республиканың төрле районнарыннан һәм чит җирләрдән килгән китап яратучы, китапка булган китапны, телне яратучы кешеләребез җыелган. Әлбәттә, матур итеп мондый очрашу ул үзе бер гомер. Очрашу, күрешү, аралашу ул бик кирәкле әйбер. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә шушы проектны оештыручы безнең Раил әфәндегә. Аңа уңышлар телисе килә. Бу бүгенге чарада безнең балаларыбыз да катнаша. Безнең өчен ул да зур күрсәткеч. Минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә Арча районы башлыгына һәм аның командасына, шундый матур иттереп, җылы иттереп каршы алуларына, шундый зур әзерлек белән, бик җитди карап, хөрмәт белән карап шушы чарага барулары өчен. Арча ул үзенең республикаданың әйткәнемчә үз урыны бар. Ул мәгариф ягыннан да, мәдәният ягыннан да, спорт ягыннан да һәм башка яклардан да үзенең уңышлары белән аерылып тора һәм үзенең аның урыны бар. Аның җитәкчесе хөрмәтле җитәкче. Чөнки ул халык белән бергә бер юнәлештә халык фикерен тыңлап, халык белән бергәләшеп эшли, яши. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә, һәрберегезгә сәламәтлек, уңышлар шушы безнең телләр елында, шушындый чараның үтүе зур шатлык. Хәерле көн, хөрмәтле маршаллар, хөрмәтле кунаклар, Илшат Әхмәтович, дуслар, язучылар, чыннан да бик зур бәйрәм. Рөхсәт итегез менә безнең татар телен саклап калу һәм үстерү комиссиясе Марат Насыровны Ахметовка бу кайнар сәламләр тапшырыла.
Şundan da bir zürret beyler önemli. İntebet, bu da pratikler ki düşkeş manada İnşallah tüfeşler, şarşkaş meytemin çatırayım, baratırayım, gelip düştüm savantı yorununa. Şıl, inşallah mətəqə, yılda o gəl bitində, şıl şunu bir savantı kılıp iştiravansız. Big batır, elimin, big şartlanam şurşunda kililmeye. Şundan da bizim Respublikada 170'den artıq millet yaşayır. Bu aramızda dost yaşayırız, qaysı millet olmasa qarmasdan. Bu yıl indi bizim prezidentimiz Rüstem Nurғалиұлы şuşu yılғы yılını bitində Tuğan tiller yılı etip ilan etti. Big batır ötük de var, öte de şuşu tiller. Bu Tuğan tiller yılına şuşu tillerini saklağı bu yılına kalmasın diye, kileş yıllarda da şuşlayı devam etsin diye. Buna bunda Rahil Efendi turunda bir-iki söz aytlar bitinde. Ben özüm eli bilmeydireyim buna rimatlasına yatırında oturayındı. Bu bina anlatıp kim ikeninle şundi marafonlar öte, şundi bütün şehrimin halkını celip etip internette marafonlar öte, şundi zor işler serisi. Şundan da buna manatsı indi, big zor rahmet indi Tatar tilin saklap kalıp, Tatar tilin mühitini saklap kalıp, big zor işleysiz. Buna marafonda 2000'den artık kişi katlaşsa, anın bir tane simyası var, dostları var. Ben şuşu marafonda onlar 100.000 kişi katlaşa deyip uylimin. Çünkü ben jurnallarını okudum, Milyon Tatar diyen jurnal. Anda Rusya'mızın şiit dövülen her var jitten o jurnal. Big zor işli sizge de big uğuşlar dilimin. Big zor beyrem. Beyremle kutlayayım sizinle. İsenlik, sağlık, uğuşlar dilim sizge. Big zor rahmet. Katlifat uyuşturuşu değil, sabantı uyuşturuşu. Big zor rahmet uyuşturuşlarına. Rahmet beyremle sizinle. Hürmetli cemaat, edebi savantıda katılışçılar, sunaklar, hem umumen Tatar edebiyatının seyirciler. Bu vakıga benim için bu bir zor beyrem, hem sizin için de şulay beyremdir diye biliyorum. Çünkü bugünkü zamanda ekteler kitap okuşular süreklendi, azaydı, yazışılar kübeydi deyip, lakin bizim okuşumuz var, biz onu bilip duramız. Hem daimi revişte kitap okuşular, edebiyat yaratışılar bilen uçraşıp duramız. Şundan da rahmet Rahil Atavullinga şu bir zor tantana, grup bir şeytan tantananı uyuşturganı için hem ona yardım etişlerine rahmet. Yaşarın Batır'ın tüvel bir sözü var, dünya bilen bari bir kompüter ekranına karab oturuşlar tüvel, kitap okuşular ileri bu şundan da şulay, çünkü bütün dünyanın fikri, bütün dünyanın akıllı bari bir kitaplarda toplanan ders alar elbette dikkat güçlü, lakin kitap kadrini bilişler, onun isim, kagazının kuşturdavun, kuşturdavundan lezzet alışılar, hani bir küp hem gelecekte de Allah bir saat olmak istiyor. Bir, iki, üç. Мен Мифтахова Сирине Илдус кызы. Туган ягым Балык бистеси. Шушы яктан, шушы туфрактан без. Шушы җирлекнең бүтән язучыларын күңелемә якын итәм. Гөлнур Архипова, Кадырова Сибгатуллин, Вазыйх Фатыйхов. Шуларның иң якыны күңелемә әлбәттә Вазыйх Фатыйхов. 1958 елның 15 гыйнварында Балык бистәсе районы Югары Тегермәнлек авылында шундый да үтә җыр телле, халыкка үзенең мәхәббәтен шигырьләре аша җиткерә алган шушындый шагыйрь төбәгеннән булуымнан шиксез горурланам. Һәм әлбәттә, ул урта мәктәпне тәмамлап, Казан дәүләт университетының филология факультетына укырга керә. Аннан 1994 елда районыбызның данлыклы Авыл Офыклары газетасында баш мөхәррир булып эшли. Һәм инде аның шигырьләрен укып, мәктәбебез бусагасын атлап кердем. Аның шигырьләрен укып, мәктәбебезнең бусагасын атлап чыктым. Югары уку йортына кердем. Аны тәмамлап, Әлмәт шәһәренә эшкә киттем. Әйтергә кирәктер, шушында сезнең яныгызда үтә үзенең урынын бирмәскә атлыгып торырда елгыр ат кебек мин үз урынны бирмим дип торучы кыз шушы төбәктән, Балык бистәсе төбәгеннән. Һәм әйтәсем килә,
Balık bistem минем туган ягым. Ай, хайларда татлы як бит ул. Шын былбыллар якырган төбәк, алтын төбәк. Сүзе хак бит ул. Җырларына керсәң, үз җыры бар. Моңы үзгә аһәңе. Тиңсезлектә юктыр, бер тиңедә. Меңнәр бирә мондый бәхәнне. Мәйданнарга кергән бил бирмәскә, бар җиңү өчен кергән ул. Көрәшчеләр исемен горур йөрткән, үз кадерен үзе белгән ул. Бистә йортка үртсәң, өстәлендә өзелмәгән икмәк, мул табын, икмәк игә белгән, бай яшәгән. Халкым белми аның зар чагын. Саны китсәң, саннар чуаланыр. Силе китсәң, акыл сөялер. Берәү генә минем балык бистәм, башкалар да шуңа сөядер. Син тиңсезем минем алтын төбәк, халкың тиңсез синең. Гел үзгә, исән чакта оҗмах күрим дисәң, бистәләрне бер күр, кил безгә. Балык бистәм минем горурлыгым, язмышларның бәхет чишмәсе. Тарихлардан бер кайтаваз килә, мәңге яшә балык бистәсе. Aның bir küp jırları var. Kaç jırlarını bilesin? Күгәршен, күгәндә күгәршен, җырлыйдыр ак бәхет телидер. Кайларда булсам да авылым, күңелем түрендә йөридер. Гомергә җырлый күгәршен, яшәү юк башкача күрәмсең. Җирдәге җәннәтем син минем, төшемә гел шулай керәсең. Күгәршен, күгәндә күгәршен, гөрлидер ак бәхет телидер. Кайларда булсам да авылым, күңелем түрендә йөридер. Рәхмәт. Хәзер икенче катнашучыга шундый 3 минут вакыт сарыф бирәм һәм инде Кайдабыйдан шулай тагын бер өстәмә сорау булачак. Әйдәгез, 1, 2, 3. Мин шулай балык бистәсе районыннан. Безнең чынлап та балык бистәсе районы әдипләргә бик баяк. Миңнур Сафиуллин, Кадыр Сипатуллин, Әхәт Гафар, Рәсимә Гарифуллина, Вазыйх Фатыйхов, Рауил Фәйзуллин. Алар бик күп санап бетергесез. Минем тукталасы килә Рауил абый Фәйзуллинда. Ул 1947 елда балык бистәсе районы Балташ авылында дөньяга килә. 43 елда Балташ авылында дөньяга килә. Күрше авыл Котлыбекәш авылында урта мәктәпне тәмамлаганнан соң үзендә иҗат итү теләге уянып, Казан дәүләт тарих һәм филология институтына укырга керә. Студент елларында ук иҗат белән шөгыльләнде. Аның Казан утлары журналында нюанслар иле циклы басылып чыга һәм ул әлеге цикл белән танылып та китә. Аны тәмамлаганнан соң Галимҗан Ибраһим исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институтында аспирантурада укый. Рауил абый Фәйзуллин турында шуны әйтергә була, ул үзенчәлекле шагыйрь, ул киң кырлы укучылар өчен түгелдер дә бәлки аның иҗаты. Аның иҗаты әзерлекле укучыларга өчен юнәлгән. Ул бик кыскалыкка ымтыла. Аның шигырьләре күбесенчә 3 еллык, 8 еллык япон шигъриятенә тарта. Әлеге шигъриятне хокку дип тә атыйлар әлеге стильне. Шулай ук аны русларның Маяковский белән дә чагыштыралар. Рауил абый 22 яшендә Татарстан Язучылар союзы берлеге әгъзасы була. Шулай ук 30 яшендә инде Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләген ала. Бик лаеклы бирәләр дип саныйм. Димәк, сайтларда дөрес мәгълүмат урнаштырылмаган. Искәрмә булсын. Рауил абый Фәйзуллин хәзерге вакытта Мөршидия, шул әле дә иҗат белән шөгыльләнә. Ул бик күп публицистик мәкаләләр яза. Әле күптән түгел генә Татарстан яшьләре газетасында да аның мәкаләсен күрдем. Anlaşıldı. Rəhmət, min sizə sırə verəm. Əlbəttə, mənə dürüst etdin, o Feyzulin qısqa şiirlər ustası. Onun şiirləri küp. Onun bir payımısı var. Büyük zor, həm ol bizden küləkli bir şəxslə başlanan. İndi payım ol.
Тукайга микән? Көрәшчеләргә беләм. Озон шигырь деп атарга була. Булай зур эпик поэмасы Сәйдәш дип атала. Рәхмәт. Безнең 3нче көндәшебез игътибар хәзер билгеле булачак безнең 1нче, 2нче, 3нче урыннар Аркайлабый ничек дип әйтә, бернинди башка әйе юк, булай түгел дип түгел, Аркайлабый ничек әйтә. 1, 2, 3. Хөсәенова Нурсәнә Илгизәр кызым. Мин тумышым белән Кама тамагы Каратай авылыннан булам. Ләкин анда берничә көн генә яшәргә туры килде. Ләкин шул авылда яшәсәм, миңа иң якын бөек шәхесебез бар. Шул районда яшәүче Кама тамагының Олы Мөрәт Хуҗа авылында яшәүче бөек драматург Туфан ага Миңнуллин. Ул минем өчен бик якын шәхес. Ул безнең Татарстанның халык шагыйре, драматург, аны белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр. Ул бик күп әсәрләр иҗат иткән, бик күп пьесалар, аның Әлдермештән Әлмәндәр, Әниләр һәм бәбиләр, кызлар кызык итәләр, гөр-гөри кияүләре кебек әсәрләре барыбызга да таныш. Һәм шулай ук ул бик күп рыбагыйлар иҗат итә. Менә аларның рыбагыйларын яратып укыйм. Сезгә берничә рыбагыйын укып китәсем килә. Күпме синең карашыңда серлелек, самимилек һәм дә әллә кемлелек. Бер карасам күзләреңә имәнәм, бер карасам йөрәк тибәсерлегем. Мәхәббәтең тозак сыман, үзең бикле, ачкычы юк, йозак сыман. Шул йозакны ача алмый ишеңәм инде, сабагыннан өзелгән яшь кузак сыман. Яратмадың, һәр чак мыскыл иттең. Яратмадың рухымны һәм дә җисемемне. Тик шулай да яратты дип язып куйдым хатирәләр дәфтәренә исемеңне. Менә күптән түгел генә аның туган көне булып үтте. Әгәр дә исән булса, анарга 86 яшь тулган булыр иде. 1935 елның 25 августында дөньяга килгән Хәсән ага Туфан ага Миңнуллин. Шулай ук аның бик талантлы артистка Камал театрында эшләгән иде. Хәзер инде бакыйлыкка күчте. Ул Нәҗибә Ихсанова. Рәхмәт, мин сорау гына бирәм. Син дөрес әйттең, Туфан абый драматург кына түгел, ул шагыйрь дә, рыбагыйлар остасы. Һәм ул прозаик та. Ул менә теге хикәяләрне кайдандыр бармактан сурып түгел, менә кая барса да кимдер аңа сөйләгән, булган хәлләрне язды. Һәм аны кайтып язып куйды бер дәфтәргә. Ул дәфтәр нинди тышта, нинди тышлы булган. Әйтегез. Нинди төс? Тышы нинди төштә? Кызыл төстә. Әсәр дип аталган. Хатирәле. Кызыл тышлы дәфтәрдән дип аталган. Дәфтәре. Алайса тагын бер сорау бирәм. Менә пьесалары был. Аның трилогиясы бар. 3 пьесасы, бер геройлар. Алар нинди пьесалар? Авыррак сорау бар. Беренчесен әйтәм, Миләүшәнең туган көне. İkincisini de әйтәм, дуслары җыелган җирдә. Üçüncüsini әйт. Әйт, Фәнис. Кушагыз. Кушагыз. Üçüncü урын уртадагы кызыбызның исеме? Зәлинә. Чөнки Равил Фәйзуллинның бердән бер поэмасын белергә тиеш идек. 3нче урын Зәлинә. Бүләкләр Зәлинәгә. Әйдәгез Оршалар тапшырсын әле бүләкне. Кайлап тапшырсыздар. Безнең әдәмдә диплом да бардыр, әйеме кызлар дипломны биргәнсездер әдәби көрәшнең. Бар. İkinci урын.
Tufan Mengmurlin'in benim ustadım defterinin dışında değil. Kızıl tışlı defterden. İkinci orun. Kolay basın. Hem birinci orun. Sabantoy Batırı'na sürgüler bilen edebi Sabantoy Batırı. Ana fanatçıların senin. Mana bu sürgünde siz küçükten kurgan edegizne hayatlarının iyesi oldu. Kolay basın. Benim için can atkan tamaşaşım. Hem indi benim kındaşlarım dibekli dostlarıma uğraygen. Kındaşlarım indi barbar da zor rahmet sizge. Hem zor rahmet uyuşturucularga, zor rahmet elmetime, zor rahmet orşa yanına, min bir tane orşa dilini de. Zor rahmet. Her vakitte bana bir şiir eylesin kile. Özüm yazgan şiir, rahmet sinaniyim. Meni tuturgan işim. Kukrep sütün bilen sıylap, dün yükün kaldırgan işim. Rahmet sinaniyim, terbiyelep üstürgen işim. Balam deyip meni her şak irkelep siyen işim. Min rahmet eytem enime, izgi can bulgan işim. Ay bir eniler gibi taşlap gitmegen işim.